Тантаналы шарада район башлыгы Альберт Хужин, Татарстан Республикасы буенча медицина социаль экспертиза баш бюросы җитәкчесе Ригель Низамов катнашты. Альберт Робертович сәламәт тормыш рәвеше алып барырга, спортны яратырга чакырды. Әле мондай палм-треклар зур шәһәрләрдә генә бар имеңчә. Зеленодольскида, Казанда, Чистайда шуның ише шәһәрләрдә генә һәм инде беренчеләр булып менә шундый районнар, район үзәкләрендә инде бездә ясалды. Спорт мәктәбенә йөрүче Динә Кашапова җитәкчеләргә рәхмәт әйтте. Ярчалы шәһәрнең Батут үзәк директоры Олег Маскаев балаларга мастер-класс күрсәтте, инструктаж үткәрде. Это очень хорошее начало для развития во всех видах спорта, связанные с самокатом, BMX, ролики и другие виды спорта, которые требуют обучения в скейт-парке. Салоз Мухан авылында капиталь ремонттан соң мәктәпне кулланылышка тапшырдылар. Кунакларны шәкшәк, якты йөз белән каршы алдылар. Укучылар төзүчеләргә, җитәкчелеккә рәхмәтләрен шигырь юллары аша җиткерделәр. Тырышып укырга вәгъдә бирделәр. Хәерле көн җитәкчеләр, алтын куллы төзүчеләр, бәйрәмгә килүчеләр. Район башлыгы Альберт Хужин президентыбызга рәхмәтле булуын белдерде. Бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә безнең җитәкчелегебезгә, президентыбызга, мәктәпне ремонтларга безнең федераль акчалар, республика акчасы 28 миллион ярым акча керде. Һәм инде бик зур рәхмәт әйтәсем килә шул акчаларны тиешенчә кулланып, инде җирен җиткереп, менә Илшат Илгич, сезнең командагызга Ремонт эшләрен башкарган Таткоммунжил сервис җитештерү берләшмәсе генераль директоры Илшат Нурихматовка җәмгыять хезмәткәрләренә рәхмәт хатларын тапшырды. Татарстан буенча медицина социаль экспертиза баш бюросы җитәкчесе Ригель Низамов, тарихчы Альберт Борханов та тәбрикләүләрен җиткерделәр. Мәктәп, яңа мәктәп, әйбәт, ләкин безнең бер проблема бар татар авылларында. Ул бөтен Россия буенча инде демография проблемасы. Балалар әз, укытучылар бар, эш бар. Ләкин демография проблемасы. Без демографияны күтәрмәсәк, безнең перспектива милләтнең юк. Милләтне үстерү өчен безгә демография эш урынында табыла, телне дә сакларга була. Ләкин балалар булмаса, милләтнең киләчәге юк. Тукай районы башлыгы Фаил Камаев яшь чагында Салавыз Мухан мәктәбендә хезмәт куйган. Ул мәктәпкә теннис өстәле, башлангыч класс укучыларына портфельләр бүләк итте. Безнең инде федераль программа нигезендә мәктәптә бик күләмле эшләр эшләнде, тәрәзәләр алмашынды, ишекләр алмашынды. Түшәмнәр ремонтланды, стеналар штукатурланды, идәннәр яңадан стяжка җәелеп, плиталар җәелде. Гомумән мәктәптә тулаем зур эшләр башкарылды. Мәктәп сүтеп җыелды дип әйтсәң дә инде бик ялгыш булмас. Мухан мәктәбендә бер түбә астында балалар бакчасы, клуб, китапханә, почта бүлекчәсе, фапта урнашкан. Мәктәптә укучыларның бик аз булуы һәм киләсе уку елында 1нче класска гомумән бер бала да кермәве генә борчу тудыра. Найля Саляхова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе.